Тапшыруны әзерләп беттердек. Хәзер инде тыныч күңел белән яңа елда каршыласаң була. Нинди яңа ел каршылау булсын димендә. Әйе шул, яңа ел дейбез, ә үзебез әле әзерләнә дә башламадык. Шушы булдымы инде яңа ел мөхите? Шулай эш ыгы-зыгы белән яңа ел рухы да калмады бит. Әйтмә дә инде, карыда бит аның ялындырып кына яуды. Ярар инде, сез нәрсә бигрәк шәп узды бит бу ел. Күпме масштаблы чараларда катнаштык. Кайда гына булмадык. Уңышлы узды ич. Мондай булды, тегендей булды. Сез әйдәгез бергәләп җыелык та тәмле итеп каршы алыйк инде яңа елны. Тәмле итеп дигәне миңа ошый. Кызлар, быел безгә нәрсәләр әзерләдегез икән? Инде ризыклар әзерләдегез соң, кызлар. Кызык икән. Ә нишле әле без аны әзерләргә тиеш? Килешән, ел сайын һаман шул бер балык башы. Аның балыгы да әйбәт булыр иде әле. Юк, быел балыгы да булмый, тавыгы да булмый, без әзерләмибез. Әйе шул, ел сайын плита янында басып торып, яңа елның килгәнен дә, үткәнен дә сизмичә калабыз. Әйе, башта әзерлә, аннарсын савыт сабаларын ю, җиштыр. Шушы булдымы инде яңа ел? Әнә быел роллы пиццага заказ бирерсез дә, шул җиткән сезгә әзерләйләр дә китерәләр. Роллы пицца ашап, елны каршыласаң, киләсе ел шулай үтәчәк бит, ә? Әйе, заказга бирсәк тә кыйммәткә төшә шул. Бер генә сул кала инде минемчә. Нинди? Кызлар белән ничек булса да сөйләшергә кирәк. Мин уйлап таптым бугай. Кай китләр бар? Белмим. Элек киләтләр инде. Ярый килер. Кызлар, ярар. Без сезнең белән риза. Ел сайын сезгә генә бу эшне калдырып булмас. Бу елны икәүләп белән сезгә ярдәм итәргә вәгъдә бирәбез. Дөрес. Ой, башың бигрәк түгәрәк икән. Юк, без сезгә намус белән булышырга сүз бирәбез. Егетләр сүзе. Кызлар, карагыз әле, әллә инде егетләр сезне биргәч ышанып карыйбыз үзләренә. Белмәйдегез әле безнең әңгәмә. Менә шул Ярый, егетләр, без риза. Эшне нәрсәдән башлыйбыз? Әйдәгез, мин сезгә башта алъяпкычлар тыратыйм әле. Мәгәзәре кызлар. Шундый матурлар, карагыз. Калды. Так, әйдәгез, эшне тизрәк башларга кирәк. Шыршыны бизисе бар, әле өстәл әзерлисе бар безнең. Әйдәгез тизрәк эшкә тотынырга кирәк. Әйдәгез. Өстен алып керик. Әйдә. Дуслар, карагыз әле, безнең бит шыршыбыз инде әзер, ризыклар да табында. Без менюга нәрсә әзерлибез соң? Иң беренче ризык шыршы формасында булырга тиеш. Килешәм, дөрес әйтәсез. Нинди зурлыкта булырга тиеш ул? Әлбәттә зур. Беләсезме, дуслар, минем бит республикабызның иң зур шыршысын күргәнем бар. Әйдәгез әле, мин сезгә дә аны күрсәтәм. Әйдә әле. Школьники, но магия ваш основной предмет. И невозможного для вас в природе нет. Күптән түгел Казанның Татнефть районы Боз сарайында республиканың төп шыршы бәйрәме узды. Тамашаны карарга 17 меңгә якын егет-кыз җыелган иде. Бәйрәм чарасын көннең беренче яртысында республиканың төрле район, шәһәрләреннән килүчеләргә төштән соң башкала балаларына тәкъдим иттеләр. Татарстанның иң сәләтле балаларын күркәм гадәт буенча республика рәисе Рөстәм Миннеханов шәхсән үзе котлады. Сезне якынлашып килүче иң шатлыклы, иң якты бәйрәм Яңа ел белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, тормышыгызда бәхет, кулларыгыз уң булсын, йортларда шатлык булсын. Бәйрәм белән. Все твои лайки фальшивый успех, а где настоящая кульча для всех? Кто тут такой красавчик? Кто тут такой молодец? Ты герой, но твой мозг пустой. Твой успех — это шум, за которым боль. В зеркале видишь героя, но нет. Твой страх все сильнее, это не секрет. Что такое ути-пути? А тебе есть что сказать? Тамаша залында әкияти, серле мөхит хөкем сөрә.
Җыр биюле тамаша дуслык, яңа технологиялар һәм үсешкә омтылу турында. Биредә яхшы укучы балалар, төрле олимпиада һәм конкурсларда җиңүчеләр, шулай ук әтиләре махсус хәрби операциядә катнашучылар да бар иде. Бәйрәм чыршысы да быел үзенчәлекле. Тамаша башында ул Казан Кремлен хәтерләтсә, соңыннан яшел чыршыга әверелә. Монда килеп президент алкысына, чөнки мин җыр буенча төрле конкурсларда катнаштым. Мен яңа елны бик каты көтәм. Миңа бик ошый яңа ел. Монда бик кызык булыр дип уйлыйм. Безгә әле соңнан бүләкләр бирәләр дип әйттеләр. Мин беренче тапкыр килдем, һәм монда бик кызык булды. Менә аны аңлатып әйтеп булмый. Ул шундый кызык, анда шундый разный шоу, представлениялар. Алар миңа шундый шатлар, һәм мин бик яраттым аларны. Мин рәсем ясарга яратам, һәм мин төрле конкурсларга катнашып, бу елкага эләктем. Нәрсә? Мин беренче раз килдем монда. Монда масштаблар вообще зур. Мин думаю, все нормально будет, все яхшы будет, все круто. Думаю инде, что вообще әйбәт булыр. Посмотри в зеркала, ты мое отражение. Бәйрәмдә безнең Шаян ТВ каналында катнашты. Файда балалар өчен төрле уеннар һәм бүләкләр әзерләнгән иде. Малай кызлар Шаян һәм Мияу белән фотога төште, бергә биеде, җырлады һәм күңел ачты. Без бүген Татнефть-Аренада республика чыршысы бәйрәмендә күп кенә контент төшерәбез безнең социаль челтәрләр өчен. Чынлап та мин президент елкасына ел сайын йөрим. Монда бик зур бәйрәм, чынлап та масштаблы бәйрәм, бүләкләре дә матур. Дусларыбыз белән күрешәбез. Бүген исә Шаян ТВ каналына әле менә әйттек, контент төшерергә килдек. Безнең майданчыгыбыз бар. Балалар шунда киләләр, бүләкләр аталар һәм иң мөһиме инде яңа елны бергәләп каршы алалар. Чыршы бәйрәменә кадәр Рөстәм Миннеханов республиканың фән, спорт, мәдәният һәм башка өлкәләрдә уңышларга ирешкән сәләтле балалар белән очрашты. Аны татарча рэп һәм җырлар белән каршы алдылар. Яшь талантлар арасында «Голос дети» проекты финалисты Сәйд Галиуллин һәм Шаян ТВ каналы алып баручысы Тэфи Kids премиясе иясе Ислам Хабибуллин да бар иде. Кадет мәктәпләрендә укучылар, алдынгылар хәрәкәте активистлары да Рөстәм Миннеханов белән аралашты. Ой, Илзия, иң зур чыршыны бигрәк тәмле итеп пешердең инде. Эй, безнең кызлар иң шәпләре инде. Дөрес әйтәсең, Рифкат. Кара әле син аларны бер җылы сүз ишетүгә дөньяларын уныттылар. Әйдәгез шуны дәвам итик. Без тагын истәлгән нәрсәләр куябыз. Әйдәгез шуны хәл итик әле. Бәлки безгә халыкара масштабындагы берәр риза кирәктер? Юк, Илзия, андый нәрсәләр быел бик күп булды. Әйдә әле чыршыны да бизик. Беләсезме, минемчә безнең өстәлгә заманча ризыклар җитми. Бау Рифкат артык катлаулыга китмәсме? Карагыз әле, мин уйлап таптым бугай. Безнең бик тә нәзакәтле өстәлебезнең яме булачак. Алла, каян тартып чыгардым бу шул хәләр борынгы сүзне. Нәзакәтле. Борынгы түгелле. Ул бик тә затлы сүз. Беләсеңме, андый сүзләрне элек зур балаларда кулланганнар. Менә күз алдыңа китер. Зур бина, аның içinde шундый классик матур киемнәрдән килгән кызлар, матур классик музыка. Нәрсә дип әйтәсең инде, нәзакәтле. Бигрәк илһамланып киттең. Алайса, бу ризыкны үзең әзерләрсең бугай. Бик рәхәтләнеп, беләсегез килсә, мин сезгә хәзер бик затлы, матур һәм нәзакәтле бүләк күрсәтәчәкмен. Карыйбыз? Сихри музыка дөньясы бию һәм имрәмендә зур зал уртасында матур күлмәктән басып торам. Әйе, бу яшьләрне күптән көтеп алган беренче шәһәр студентлар балы. Балда 41 пар 4 төрле бию юнәлешендә чыгыш ясады. Полонез, Вена вальсы, полька һәм классик вальс. Алар барысы да югары дәрәҗәдә әзерләнеп, тамашачыны да студентларның үзләрен дә нәфис бию дөньясына алып кереп китә алды.
Ритм, грация, тантаналы атмосфера һәм син инде гади генә студент түгел. Мы проводим первый городской студенческий бал. В этапы проведения бала входила также заявочная кампания, по итогам которой мы набрали около 600 заявок. Это отборочные этапы, на которых мы выбрали, так скажем, самых подходящих, самых талантливых, самых инициативных ребят. Проводили также репетиции. И сегодня на нашей церемонии мы увидим все творение всех этих 3 месяцев работы. Siz әлеге шарада матур итеп шигырьләр сөйлисез икән әйеме? Сез актер буларак чыгыш ясыйсыз һәм үзегезнең ролегез турында сөйләп китегез әле, Рөстәм. Мин обычный человек, который влюблен в девушку. Шул кызны мин бер балда күрәм дә, аны шундый чын итеп яратам. Бер танецны без ясыйбыз да, аннан соң мин аны югалтам. Излим аны таба алмыйм. Әйдә, син безгә бөтен серләрне чишеп бетермә. Без хәзер сезнең балны карыйк. Биюләр арасында без сезнең сюжетыгызны барысын да карарбыз. Добрый вечер, мисс. Осмелюсь ли я, не станете ли вы возражать, если разрешите пригласить вас на танец? Венский вальс безнең бию. Сайлап алу этабында сезгә авыр булмадымы? Һәм ни өчен сезне сайлаганнар дип уйлыйсыз? Белмим, мин вообще беренче тапкыр мондый биюдә. Димәк, синең уңарчы биюгәнең дә булмагандыр, әйме? Мәктәп биюсендә генә. Бик кызык булды. Белмим, бәлки без матур пар булганбыздыр. Шуңа күрә безне алганнарны. Ә менә миңа бик тә кызык, сез тормышта да бармы яки бында бию өчен генәме? Тормышта да. Сез әле генә чыгыш ясап чыктыгыз, ничек сезнең дулкынлану хисләрегез булдымы бию вакытында, гомумән 19-нчы гасыр атмосферасында булу ничек сезгә? Хәзер генә залдан чыктык, биедек Данил белән. Атмосфера залның бик нык ошаган балның 19-нчы гасырдагы атмосферасына. Безгә бик ошады, дулкынланды, кадерле моментларны истә калдырды күзебезгә. Алма, син организатор, куратор буларак нәрсә эшлисең бу әлеге балда? Мин әлеге балда шул участниклар белән эшлим. Аларга нәрсә эшләргә икән әйтәм, аларны җыеп җырым. Каядыр таралмасыннар өчен үзем янында гына тотам. Алар сине тыңлыйлармы? Әлбәттә. Менә алар синнән качып киткән вакытлар булдымы? Менә биисе килми инде, арган. Монда бит студентлар барысы да паралардан соң килгәннәрдер инде кабатларга бит. Юк шул, безнең участниклар барысы да үз теләге белән җырлыйлар. Аларга бик каты ошый. Алар үз теләге белән репетицияларга киләләр, өйрәнәләр. Юлия, син әлеге балда нинди бию бийсең? Мин направление Венский вальс танец бәйтәм. Синең моңарчы бию белән шөгыльләнгәнең бар идеме? Бар иде. Мин заниматься иткәндем, минең родной городымда бальные танцы. 7-нче яшьтән 15 яшькәчә мин заниматься иткәндем танцлар белән. Ә син ни өчен әлеге балга килергә уйладың? Беләсезме, мин бу балга килдем бик күп желание белән проникнуться атмосферой. Дуслар, беләсезме, музыка, костюмнар, бию булар барысы да 19-нчы гасыр атмосферасын тудыра. Минем моннан бер дә китәсем килми. Һәм беләсезме, яңа елны каршы алыр өчен менә мондый балларга йөрү нәкъ тә менә дөрес урын дип саныйм.
Менә хәзер аңладык без сине Таңшулпан. Бик нәзакәтле булды бу. Мондый тамтым һичшиксез яңалда булырга тиеш. Әйдәгез әле кызлар, егетләр, гел ашау турында гына сөйләшмәк. Әйдәгез, мин сезгә сораштыру үткәреп алам. Әйдә. Кайсыгыз кайсы елда туды? 2006-да. Юк. Сүз ел турында түгел, ул елның символы турында бара. Мисал өчен, мин әтәч елында тудым. Мин дә. Мин кәҗә. Мин арысан елда тудым. Карасы икегез бер елында. Беләсезме, һәр символның үз аңлатмасы була. Менә мисал өчен аждаһа ул билемле, акыллы дигәнне аңлата. Атлар уңыш символы. Безнең бу ел нинди ел килә ул? Безнең бу ел елан елы. Елан ул көч, энергия һәм тормыш аңлатмасына ия. Карагыз әле, минемчә елан-елана бәйле бер булса да ризык асарга кирәк. Елан. Мин куркам еланнардан. Дөресен әйткәндә, элек мин дә курка идем алардан. Әмма күптән түгел үз кулларыма алырга туры килде. Котушкыш төшләмәдеме? Каян таптың аны? Син еланмыни? Сезгә монда сөйләп торганчы, бер күрсәтү уңайлырак булыр. Сәлем, кызлар, егетләр. Булай пишмакта утыруыма аптырамагыз. Дөресен әйткәндә, 1-2 минуттан минем бик үзенчәлекле кунак белән очрашасым бар. Һәм безнең бик үзенчәлекле, һәм әле шаянда булмаган сюжет көтелә. Шуңа бик борчылам. Безнең белән булыгыз. Хәзер барысын күрсәтәм. Һәм бүген бездә кунакта Разит Минхаҗев. Разит, сәлам. Исәнмесез? Һәм беләсезме, мин сезне алдан бүгенге сюжетыбыз кызыклы һәм үзенчәлекле була дип юкка гына кисәтеп куймадым. Чөнки бүген бездә кунакта Разиттән башка тагын бер кызыклы кунак бар һәм ул киләсе 2025 елның символы елан. Кадерле дуслар, менә ул идәндә күрүегезчә. Һәм хәзер Разит безне аның белән таныштырачак, гомумән нәрсә белән шөгыльләнүе турында сөйләячәк. Шуңа әйдәгез, вакытны узакка сузмыйк, тизрәк башлыйк. Разит, гомумән менә мондый җәнлек белән кызыксыну каян барлыкка килде ул? Бу җәнлек белән әйтик. Әйе. Кулга алыйк инде бер. Яхшы иде. Алайса. Бу җәнлек белән кызыксыну 12 ел элек нәкъ елан елында барлыкка килде. Беренче теге халык биюләре генә биеп йөргән вакытлар иде минем. Һәм шунда бер кыз елан белән килгәч, мин фотога төштем. Шуннан соң башланып китте минем еланнар белән тормышым. Инде менә 12 ел хәзер шул матур хайваннар белән дуслату яшибез. Димәк, безнең бүгенге чыгарылышыбыз, сюжетыбыз ул хәтта символик та. Димәк, 12 ел сез әлеге хайван түре белән эш итәсез. Менә еланнан башка төрле хайваннар, җәнлекләр белән эш иткән бармы? Яисә елан гына кызыктырдымы сезне шулай? Булай сәхнәдә елан белән генә эшлим, чөнки булды папугайлар белән дә эшләп караган булды, маймыл белән дә. Елан белән ничектер без уртак тел таптык. Аның теле шактый узын шул. Шуңа күрә хәзер сәхнәдә елан белән мондый тормышта бүтән хайваннар бар минем. Яхшы. Мен карап тора әле бу. Таныша. Шулай ахыры. Димәк, сез моны өегездә шулай саклыйсыз. Нинди үзенчәлекләре бар елан белән яшәүнең? Елан бик тыныч хайван ул. Ул ашыйсы килгәндә генә тәрәзәсен шакырга тотына ул. Ничек шакый ул аны? Төртә башлый. Йөри башлый эзләнеп. Һәм алып кереп бирәбез инде. Тәмлесен. Миңа да тотып карасаң мөмкинме моны? Әйдә, мин аны элеп. Дөресен әйткәндә, бик борчылам. Бик авыр, борчылма. Ой, Аллакаем. Тәртипле хайван ул безнең. Башын тот. Косяктан? Бу якта башы. Оба, бу шактый авыр бу. Һәм шулай иттереп тотасың да. Моны тотып әле биергә дә кирәк име, димәк? Әйе. Бөтен кеше уйлавынча елан теге дудочкаларга, ниләргә реакциясе бар дип әйтәләр. Ул бары тик теге уйлап чыгарган сүз генә. Алар ишетми, вибрациялар гына ишетә. Без үзебез менә еланның хәрәкәтенә сез көйләнәсез, димәк. Көйләнәбез.
Шуңа күрә теге без не управляем, а елан. Күбесенчә безнең белән. Әйе. Менә барыбер дә бу бит инде кыргый жануар дип әйтик. Аңа катлаулы түгелме ул? Барыбер теге табигый шартлар түгел дип әйтәм. Ничек ул аңа? Күп кенә еланнар, кешедә менә кичкенәдән алып үстергәч, алар уже өйрәнгән булалар. Алар теге аннан башка тормышны күз алдына китермидер инде. Кайбер менә еланнар миңа кайтадыр. Мин бер генә елан түгел иде. Төрле питомниктан кайтканы, ансы инде нәттә теге кыргый жануар кебек сикергә генә тора, аны махсус башларыннан тотып, авызларын бәйләп, шулай дрессировать итәсең. Менә бу берәр нинди породасы бармы моның шундый? Бу тигровый питон альбинос. Питон бу. Бу атырган бу. Менә ул әле ысылдый башлады, аның берәр кагылырга ярамаган урыннары бармы? Юк, ул теге сулый гына монда. Сулый. Теге ят исләр, шуңа күрә шулай башкача. Ысылдый. Кабул итә. Әйтегез, миңа берничә үзегездә иңелек элемент күрсәтә аласызмы елан белән бию элементлары? Ничектер? Әйтегез. Хәзер. Сез егылганчы үземгә. Яратты бу мине. Менә шулай тотып алабыз. Иң җиңеле менә шулай кулга күтәрәбез дә. И әйләнәбез. Иң җиңел. Бу сезгә теге спорт залга йөрүне алмаштыра инде. Спорт залга да кирәкми. Ике мероприятие эшләсәң, бөтен кулларың уже катадыр, бөтен буыннар. Бөтен буыннар да ката. Миңа менә мин кабатлый алырлык берәр элемент күрсәтә аласызмы? Күтәрә аласызмы икән? Белмим. Менә булай. Аллакаем, мин биткә үрелмим ул. Юк, тимил. Ярар. Хәзер кайсы җирдән тотыйм? Билгә чыгынабыз. Бәлки мин дә алга таба бу битер белән шөгыльләнеп китермендер. Әле кызыксынып китсәгез. Хәзер. Тагын нәрсә кирәк монда? Яхшымы, ярымы минеке? Тагын эшләп карыйм икән. Менә ул башын тотып торырга кирәктер аның име? Үзе. Юк, тотмасаң да ярый. Тотмасаң да. Ул үзе ничек кирәк ятачак. Менә бу әйтеп тулайым тәннегә шырналгач бик авырда кебек түгел икән үзе. Теге авыр күлмәк киеп кыган шикелле. Кулларны күтәрдек өскә. Тамашачылар безнең арттан кабатлыйдыр дип ышанам. Сезләрне берәр уенчык елан булса да әле. Бу мине бик яратты бугай. Булай торып әзрәк җибәрсәң. Башы бияктан чыккан. Менә булай торып өскәрәк җибәрәбез аны. Кая кадәр? Авыр түгелме үзенә алырга? Ой, дөресен әйткәндә, менә монда бу өстенә елан куеп биюне мияргә күз алдыма китереп бетерә алмыйм, чөнки барыбер теге җиңел сулап булмый дип әйтәм. Бераз куркасыз әле. Курку бар. Әйдә тагын бер элемент. Үзебезгә алсак була сезне. Алайса китәм мин гастрольгә, дуслар. Сюжетымны гына яздырып бетерим. Еланның башы әйләнмиме? Моның тагын хәрәкәттә. Сезгә карап мин гипнозланам кебек хәтта. Ләзит үзендә елан күрмәгән булса, раз хәрәкәтләре. Мондый хәрәкәтләр ясарга өйрәнү өчен шактый еллар кирәктер. Күрдегез әле ишәдер. Менә бу мәхәббәт, менә бу мин аңлыйм. Искиткеч, Ләзит бу шаккатмалы. Мин беренчесен күрәм, шуңа мин таң калдым. Мен калса тамашачылар да. Ләзит менә йомгаклап әйткәндә, менә киләсе елның символы елан. Менә әлеге елга багышлап сезнең еланыңыз белән бәлки бәйләп безнең тамашачыларыбызга теләкләрегезне җиткерерсез микән? Тамашачыларга киләсе яңа еллар бары тик яхшылык кына алып килсен. Илләр тыныч булсын.
һәм инде байлыклар ташып торсын. Qarаңыз әле, әзірлейбіз, хаман недер жетні кебек. Мен сізге әйтіп қойдым алдан ол. Әйе шул. Туйдырды да. Барытты да ашысы да келмейінді қазір. Дүрсіңнен әйткенде бар да бар кебек инде тик туктагыз. Мында бит безнең яңа елның традицион салаты. Тун шубы юк. Не шу? Туқта әле, Гүлназ. Бүтінібіз ненде яңа ризық әзірлерге деп баш ватабыз. Bir сен уйламайсың. Сен үмітіңді өзімнің ризыққа тест-драйв нөлі қошып өткердім. Біз ұзған атлада бір танылған шеф білем тун, яғни шуба салатының яңа версиясыны біргелеп ясадық. Шундай тәмлі болды. Міне шуны ясайбыз да қоябыз. Оны ясарға бигрәк җайлы ахрысы. Әйдә әле безгә дә күрсәт әле. Әйдәгіз, қорек. Әйдәгіз. Нәрсе ясап қарайшақпыз бүгін сіздің білет? Biz hazır beyramcha salat yasaymiz. Tege silotka podshovoy şekilli, lakin bizning silotka o'rnina qizil baliq bo'lacaq. Hamda әйе, bu endi bizning shusha baliqning Молдага, әйе, ингредиенттарға келгенде, біздің міне бұл 2 ингредиентына енді ұқсас түгел. Қалғанлары нәрсе селедка подшобайға бара біздің, шулар салат бик жайлы, тез ясала. Презентация, подача бойынша да бәйремше, яңа елға міне деген қабынлық. Әйді, ясап қарайбыз. Нәрседен башлайбыз? Менің білуімше, ең баштан... Башта перчатка киеміз. Баштан, ялғышмасам, ең бірінші салалар асқа балық, суған. Yok, башта біздің бірінші қатлам болып бара шүгіндер, екінші қатлам біздің қызыл балық бара. Қызыл балық үстінен суған туралған. Soğan üstünden berenge, kişir, yumurka hem olduk bilen biz bizep koyabız. Her bir kat sayın indi mayonez bilen sılıyız. Ең бірінші житіп, біз нәрседен башлайбыз? Ең бірінші житіп, біз міне бұл пішкен ингредиентларына айрым тәлинкелерге оп шығабыз оғыштан инде. Һәм слойлап менә шушы биреләшәк презентационный соутларга җыябыз. Балыкны шакмаклап торыйбыз инде. Әйдәгез башлап карыйк. Башлыйбыз. Менә шундай матур килеп чыкты, шундай вак кына чигендер. Бик шәп бу. Менә бит мин бездә дә хәзер. Сок. Даже. Әйе. Әйе, хәзер моны чайкап алабыз да инде бәрәңгене, кишерне, йомырканы шул вак угыштан уабыз. Уабыз әйтер тәлинкәләргә. Biz endi tuzi boshlay olabizdir mana qatlamlarni, nima? Әйе, men yasay turam. Әйдәгез. Минем дә менә йомырка эшен битердем. Молодец. Хәзер менә мин чөгендерне салып чыгам. Так, мен салып чыктым барысына да. Молодцы. Әйе, һәм нәрсә салабыз? Хәзер балык салабыз.
икра үшін кімдер ошалмен да қарап отырыш. Шын икра балықның исі шын келіп тұра. Лайты, біз қызыл уылдықларыны көйіп шықтық. Енді мен мұнда сізге себеген арада. Мұнда дейлі моторлап бізепті мотошағаларды. Мені бұлған ұқыры білін бізегелі. Шынды мотор әзірек ешілік кіртіп жібер. Ешілік кіртіп, тіге ол көтертіп те жібер, мен воздушность бере ол. Істәлігізде мұндай шәп һәм ұнытылмаслық ризық болса, қонақларығы хеш кені де бейтараф қалмасылар. Бек зор рахмет сен әлейлі шындай рахат әңгіме һәм искиткіш ризық үшін. Әмин сізіне яқынлашып келуші яңа ел білән құтлыйм. Елларығыз имен, матур һәм истәлекләргә бай болсын. Шулай юк, саулык, сәламәтлек барыгызга да мул истәлләр, таныш илләр, яңа еллар белән. Рәхмәт килүегезгә. Рәхмәт. Қорағыз әлі нинди матур стәл әзірләп қойдық. Сіз болмасағыз, мұндай табынны бұлдырып шықмас еді қызлар. Не сейлесің енді Азамат? Ол бейт сіз бізіне әлігі балтырлыққа әтердігі. Сіз болмасағыз, бұл бір нәрсе болмас еді. Біз болмасақ. Яңа елны да шулай матур итеп бергәләп, мул табыннар белән үткәрергә язсын безгә. Яңа еллар белән сезне, улларым, кызларым. Яңа еллар сезгә бар тик яңа бәхетләр генә алып килсен. Рәхмәт, Кыш бабай. Рәхмәт, кар кызы. Әле безгә бүләкләр дә бардыр, Кыш бабай. Әйе, кызым, җырласагыз, шигырь сөйләсәгез, әлбәттә бирәм. Булдырабыз без әле. Хәзер. Барсын да эшлибез. Әлбәттә. Белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән туганнар, яңа ел белән дуслар, яңа ел белән күршеләр, яңа ел белән. Шулай итеп, дуслар, яшьләр тукталышының 2024 елга чыгарылышы ахырына да якынлашты. Без сезне якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйбыз. Барлык хыялларыгыз да чынга ашсын. Киләсе елда очрашканчыга кадәр хушыгыз. Яңа ел белән!